Әссәламәгаләйкем, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы Туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә чиксез шатбыз. Быелгы һава торышына күпләр аптырашта. Кояшлы көннәре бармак белән генә санарлык. Ә болытлы көннең адәм баласына ничек тәэсир итүен шәрехләп торуның кирәге юктыр. Ул, беренчедән, кәефне төшерә, икенчедән, сәламәтлеккә дә йогынтысы көчле. Шуңа да үзебезгә үзебез бик тә игътибарлы булсак иде, җәмәгать. Мөгаен, һава температурасының иң югары күтәрелгән вакыты 22 февральдә булгандыр. Хәтта умарталарын ачык һавада калдыручылар кортларның уянып чыгып, очыш ясап керүләрен дә хәбәр итте. Ул гына да түгел, бу күренешне телефоннарына төшереп, социаль челтәрләргә дә урнаштырдылар. Ә бит узып баручы айда салкынча булып, агачларны бәс сарса яхшы. Бал уңышы мул була дигән борынгылар. Быел исә нибары ике генә көн агачларга бәс кунганы күренде. Ни генә булмасын, һава торышын үзгәртү безнең көчтән генә килә торган эш түгел. Шуңа да сабыр гына яз-җәйләрне көтәргә кала. Бүгенге чыгарылышта. Кечкенә Теләченең олы куанычы, районда тагын ике шундый азык әзерләү цехы төзеләчәк. Авыл кешесеннән сатып алына торган сөтнең бәяләрен ничек тигезләргә? Көндәшлек хасил итүнең нәтиҗәсе бармы? Сөендек авылыннан безнең репортаж. Азнакайда 9 район спартакиадасы үтте. Мәлбагыштагы көч сынашуларның максаты нидә? Игенчелек халык комиссариатыннан авыл хуҗалыгы министрлыгына кадәр үткән юл. Аграр министрлык музее тарих белән таныштыра. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Бу айда шактый районнарда 2019 ел эшчәнлегенә йомгак ясау сессияләре үтә. Узган атнада ул Теләче районында узды. Теләче нигездә авыл хуҗалыгы районы санала. Алынган табышның да 30 проценты игенчелектән булса, 70 проценты терлекчелек тармагына туры килә. Район тәүлек саен 64 тонна сөт җитештерә. Киләчәктә бу күрсәткечне 100 тоннага җиткерү бурычын куя аграрийлар. Ә менә игенчелектә шактый тырышасы бар әле. Узган ел, мәсәлән, бер гектардан уртача 25 центнердан артыграк уңыш җыеп алганнар. Алан хуҗалыгында бу сан 36 центнер ярымга җитә. Димәк, районда бөртеклеләр уңышын арттырырга мөмкинлекләр бар. Район җитәкчесе Нәҗип Хаҗипов уртача хезмәт хакына да тукталды. Айлык 15-16 мең сум аларны канәгатьләндерми. Чөнки Казанга якын урнашканлыктан, күпчелек шәһәргә барып эшкә урнаша. Теләче агро хуҗалыгына да акрынлап яңа инвесторлар табыла башлаган. Аның дүрт бүлекчәсе хәзер яңа хуҗалар кулында. Авырлык белән булса да алга китеш сизелә диләр. Сессия эшенә кадәр игенче хуҗалыгында югары сыйфатлы терлек азыгы әзерләүче цехны ачтылар. Аграр министр Марат Җәббаров фикеренчә, андый цехлар төзүне башка районнарда башлап җибәрергә тиеш. Шунсыз терлекчелектә күрсәткечләрне арттырып булмаячак. Теманың дәвамы киләсе язмада. Яңалыкларны гамәлдә кулланмый гына аграр тармакның икътисадын күтәрү мөмкин түгел. Игенче хуҗалыгы узган елның 10 ноябрендә азык әзерләү цехына нигез салган иде. Бүген аны тантаналы рәвештә эшләтеп җибәрделәр. Бүгенгесе көндә менә тулы көченә эшләтәбез. Инде менә өченче, дүртенче көннәр бүген бара җибәргәнгә. Тулы объекты төште безнең 7 миллионга бүгенгесе көндә. Шушыңа бәйле рәвештә эшләнә безнең 1000 башка откорм площадка. Инде аның 40-50 проценты эшләнгән, менә суларын кертеп, э, корма центр, корма юлларын ясап, эшләрен эшләп бетерәсе кала язга чыккач. Әлбәттә, яңа цехның азык эшләү куәте зур. Мондый мөмкинлекне бер хуҗалык өчен генә куллану аз, дип искәртте аграр министр Марат Җәббаров. Яңалыктан янәшәдәге фермерлар шәхси хуҗалыкларга да сыйфатлы терлек азыгы куллану җаен табырга кирәк. Корман центрның кирәклеген ахыргы вакытта Акча санаган кеше аңлый башлады нәрсәгә кирәк икәнен, нинди файдасы бар икәнен. Бу кормоцентрның файдасы бу хуҗалыкка гына түгел, якын тирә хуҗалыкларга да файдасы тия ала теләсә. Безнең ЛПХга да кемнең өйдә хайваннары, сыерлары бар, ала теләсә аны шул направлениедә оештырырга кирәк. Менә безнең ул әйбер Кукмара районында бик көчле итеп оештырылган. Бу кормоцентрның файдасын Бу фирмасының экономикасын барыбыз да күрәбез дә, аңлыйбыз да, сизәбез дә. Теләче районындагы бу башлангыч дәвамлы булырга тиеш. Тагын ике хуҗалыкта быел шундый азык әзерләү цехлары төзеләчәк. Сыйфатлы терлек азыгы продукция җитештерү күләмен һичшиксез арттырачак, дип өметләнә район җитәкчелеге. Көндәлек ел әйләнә 100 тонна сөткә дип чыгарга. Моның өчен мөмкинлекләр бар, тырышып эшләргә генә кирәк. Шунсыз бернәрсә дә алга таба алып барып булмый. Сыйфат һәм күләм. Сыйфат һәм күләм. Мондый азык әзерләү үзәкләрен без яңадан ике хуҗалыкта быел планлаштырабыз. Әлеге цехта әзерләнгән сыйфатлы азыкны игенче хуҗалыгы терлекләре авыз итеп караган инде. Беренче нәтиҗәләр дә билгеле. Бүген төп бурыч, һәрбер яңалыкның нәтиҗәсен барлап, исәпләп карау. 5 төрле позициядә азыкны әзерлибез бүгенге көндә. Ташланган сыерларга аерым бер төрле, яшь молодняка бер төрле. Савым сыерларына 2 төрле, һәрберсенең шулай үзе рационнар нигезендә эшләнелә. Игенче хуҗалыгында терлек симертү комплексы да төзелә башлаган. Быелның июлендә эшләп китәр дип өметләнәләр. Анысы 16 миллион сумга төшәчәк. Әлегә ташламалы кредитлар алынган. Ә төзеп бетергәч, хөкүмәт чыгымнарның бер өлешен каплыячак икән. Янәшәдә 504 баш савым сыерына саву залы белән заманча комплекста төзергә ниятләре. Анысына бүген Киров өлкәсенең АПК проект оешмасы белән килешү имзаладылар. Мондый комплекс Россиядә 6 гына, Киров өлкәсенә баргач күреп кайтканнар. Теләче районы бу көнне 2019 елгы эшчәнлегенә хисап тотты. Башкарылган эшләр турында мәдәният йортындагы күргәзмәдәге саннар аша танышырга була иде. Шунда ук җирле җитештерүчеләрнең товарлары да урын алган. Мәсәлән, Үзәк авылында эшләп килүче Ышма кооперативы 3 фермер 10 шәхси хуҗалыкны берләштергән. Яшелчә эшкәртү белән мәшгульләр. Алар үстергән, җитештергән үзләренең яшелчәләрен безгә алып килеп сдавать итәләр. Без аны инде шайтырып, упаковать итеп, жуып, әрчеп, Казанга, шәһәргә илтеп сдавать итәбез. Мондый бәрәңгенең бәясе юк, әрчегәч аның бәясе дә икенчесе, үзебездә уже файдасы кала күбрәк. Юылган, кабыгыннан әрчелгән вакуум белән пакетларга салынган яшелчәнең саклану вакыты 7 тәүлек. Үзәк авылындагы буш фермаларны төзәтеп, җиһазлар кайтартып, шунда эшли егетләр. Яшелчәне болай эшкәртүнең өстенлекләре бихисап икән бит, саный китсәң. Әрчелгән бәрәңгенең өстенлеге шунда, моның 40% кабыкка, эчереккә, балчыкка китеп бара. Аннан соң шәһәрдәге кафе, рестораннарның кухняларын пычратмыйча су кулланышы кирәк булмый, суга түлисе юк. Тобо, бәрәңге кабыгын чыгарып саласы юк. Аннан соң сакларга урын кирәк түгел. Аннан соң иң главное урлау кими. Кухнядан уже безнең поварларыбыз бу граммлап килә бит инде. Шактый вакыт тик торган май заводы да узган ел кабат ишекләрен ачкан. Тәүлегенә 50 тонна сөт эшкәртә. Киләчәктә эшкәртү күләмен 100 тоннага җиткерү бурычы куела. Шулай ук мал чалу цехы эшли башлаган, питомникта мәйданнарын арттырган. 2019 елда район буенча 1,63 миллиард сумлык продукция җитештерелде. Еллык үсеш 103%. Продукциянең 84% эре хуҗалыкларга, 16% крестьян фермер хуҗалыкларына туры килде. Барлыгы 1 миллиард сумнан артык продукция сатылып, еллык үсеш 8% тәшкил итте. Кергән акчаның 70% терлекчелек, 30% үсемчелек тармагыннан булды. Әмма күрсәткечләр бик мактанырлык түгел әле. Районның икътисади ягын тотрыкландырырга кирәк. Хезмәт хаклары бер кешегә туры килгән җитештерүчәнлекне арттыруда шактый тырышырга кирәк. Республика рейтингында акча кереме буенча безнең район бүгенге көндә бары тик 36 урында. Бер хезмәткәр акча кереме 40 урында. 2019 ел нәтиҗәләре буенча җитештерү икътисад күрсәткечләре буенча район үз позициясен 3 пунктка төшерде. Алга таба, әлбәттә, безгә җиңсезләнеп, ныклап аграрный тармакта эшләргә туры киләчәк. Район узган ел һәр гектардан уртача 25 центнердан артыграк уңыш җыеп алган. Бу күрсәткечне дә яхшыртырга кирәк. Алан хуҗалыгы калганнарга өлге булырга тиеш. Район сессиясе эшендә катнашкан аграр министр Марат Җаббаров киләчәккә бурычлар билгеләде. Уртача хезмәт хакына игътибар итәргә кирәк. Бигрәк тә Казанга якын җирлекләрдә бу мөһим фактор. Бездә аена 15-17 мең сум түләп торучы хуҗалыклар бар. Бу бик аз. Мондый хуҗалыклардан бернинди нәтиҗәләр дә алга китештә көтәсе юк. Бу мәсьәләгә игътибар итүегез сорала. Заманча яңалыклар кулланырга, нәтиҗәле итеп эшләргә кирәк. Бүген моның өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. 2025 елга Теләче районының үсеш картасы эшләнгән. Бурычлар билгеле, шуларны тормышка ашыруда армый-талмый эшлисе генә кала. Сөт сату бәяләре арасындагы аерма һаман да авыл кешесенең авырткан урыны булып кала. Аерманың сәбәпләрен күпме генә ачыкларга тырышмасыннар, ул әле дә табышмак. Монда сөт җыючылар арасында сәламәт көндәшлек булдыру зарур минемчә. Үрнәген дә китерергә мөмкин. Азнакай районында Бәрәкәт авыл хуҗалыгы кооперативы оешкан. Алар 100 шәхси хуҗалыктан сөт җыя. Көндәлек җыелган 6 тонна ярым сөтне күрше Мөслим районына илтеп тапшыралар. Литрын 25 сумнан. Бар да ачык. Сөт сатучыларның кайсына 21 сум 50 тиеннән, кемгәдер 24 сумнан исәп-хисап ясыйлар. Аерма сөтнең сыйфатына карап билгеләнә. Әлегә кооператив җыйган сөтне илтеп тапшыру белән мәшгуль. Бина мәсьәләсе хәл ителсә, анда суыткыч һәм сепараторлар куеп, чималны үзләрендә эшкәртергә ниятләре. Ул очракта бәяне тагын да арттырып булыр дигән фикердә кооперативны оештыручылар. Бу атнада тапшыруның иҗат төркеме Сөендек авылы сөт җитештерүчеләре белән очрашты. Киләсе язмада бәяләрне алар ярдәмендә анализлап карарбыз. Шәхси хуҗалык өчен 28 баш савым сыеры аз түгел. Мөстәкыймовлар ирле-хатынлы терлекчелектә хезмәт куйган. 2016 елда эшсез калгач, хөкүмәт ярдәме алып үз эшләрен башларга карар кылалар. Әмма ул елны ярдәм алу насыйп булмый. Шулай да төзелеш башларга абзардагы үгезләре ярап куя. Шул үгезләрне суя тордык, материал ала тордык. Шулай иттереп 16 елда бу сарайны салдык. Инде 17 елда ныклап торып инде программага кереп, бизнес-планнар төзеп, 17 елда инде хөкүмәт ярдәм итте, грант бирде, грант тоттым. 3 миллион сум күләмдә грант тотып, 28 баш савым, тана, савым сыерга инде тана алып кайттык, буаз тана алып кайттык. Менә шуларны бозаулатып, Аллага шөкер инде бүгенге көндә бар да исән саулар дип әйтергә кирәк. Сарай төзегәндә түбәсен ябырга район җитәкчелеге дә ярдәм иткән. Бу кадәр малны кыш буе ашатып та чыгасы бар. Мирфаяз әфәнде буш йортларының бакчаларына печән чәчкән, әмма үзенең аерым җире юк. Игенчелек белән терлекчелекне бергә алып бару бик кыен, ди ул. Шуңа да бөртекне көздән арзан бәягә күпләп алып кую ягын карый. Азык кыш чыгарга җитә. Шуннан соң Сөендек авылы янәшәсендәге Ык буенда көтүлекләр җитәрлек. Азык дип баш ватасы булмый аларга. Май башында көтү чыга, чираттан көтәбез көтүне. Көтүгә чыгарабыз сыерларны. Көтәргә урын бар инде, болыннар иркен алай. Ык буе әйе. Ел әйбәт килсә, маллар туеп кайта инде, сөт, җәйгелектә сөт арта инде әйбәт ансы. Бүгенге көндә инде савым сыер, 28 баш савым сыер бар. Инде картыракларын яшәртербез дип, киләсе елга дип таналар калдырдык тагы менә. Алар Алла бирсә көтүгә чыга инде. Киләсе елга алар бозаулый торган була. Әлегә күңелләре күтәренке Мөстәкыймовларның. Тәүлек саен 300 литр сөт саталар. Хәзер сату бәяләре дә уңайланган. Сөтне Бәрәкәт авыл хуҗалыгы кооперативына тапшыралар. Аңарчы җыючыларга 15 сумнан саткан вакытлары да булган. Көндәшлек бик кирәк һәм уңайлы диләр. Әлбәттә кирәк. Шушы Рәмиз оештырган кооператив сөткә тапшыра башлагач инде башта биргән сөт җыючы җегетләр киләләр иде, безгә тапшырыгыз әле дип. Алар бит эшсез калган. Көннәр җылына башласа, иртән дә киләләр, ә болай бер генә тапкыр киләләр әле суык вакытта. Соңгы айда без 22 сум 50 тиен белән алдык расчет акчасын. Бүген 21 сум 50 тиен начар бәя түгел. Бәрәкәт кооперативы шушы машина белән көненә 2 мәртәбә 100 шәхси хуҗалыкның сөтен җыя һәм Мөслимгә алып барып тапшыра. Общий хәзергесе вакытта җыела 6 тонна. 2 рейс була инде, 2 рейс Мөслим районына барабыз, молокабыз белән. Җәй көннәрендә 8 тоннага кадәр җитә. Хакын инде населениега 22-23 сумнан түлибез. Сөтнең качествосына карап инде ансы. Мөслимгә 25 сумнан тапшыргач үзләренә әллә ни файда калмый да. Шуңа алар сөт суыткычлар алырга җыеналар. Әлегә бина белән авырлыклары бар. Киләчәктә мәсьәләне уңай хәл итеп сөт эшкәртергә керешәчәкләр. 2 рейс җыям, илтәм, бушатам, аннан кайтам. Кич белән тоже җыярга чыгам, кичке савым беткәч. 2 водитель йөри инде монда. Алмаш-тилмәш иртән беребез, кич обедтан соң беребез. Мондый кооперативлар эшкәртүне җайга салу һәм сатып алу бәяләрен кузгату максатыннан оештырыла. Бәрәкәт кооперативының бозны кузгатып җибәрүеннән фермерлар берлеге дә хәбәрдар. Безнең сельхозяйственный потребительский кооператив Бәрәкәт Азнакаевский районында Сахапов Рамис эшли. Шәхси авыл хуҗалыктан сөтне җыялар иде 16 сумга. Ә бүгенге көндә шул кооператив сөтне җыеп тапшыра безнең икенче сельхозяйственный потребительский кооператив Фаизга Мөслим районы 23 сумнан уже. Вот ничек ул? Существенно хакы арткан була. Азнакай районының Сөендек авылы читтән зур булып күренсә дә, тулы тормыш белән яшәүче хуҗалыклар саны 45 кенә. Авыл акрынлап картая, моны танырга кирәк. Мирфаяз Мөстәкыймов шәхси хуҗалыкларга ярдәм итү программасын алданрак башларга кирәк иде дигән фикердә. Бер 10 ел, 15 ел иртәрәк кирәк булган. Бу эшне башларга. Андый программалар булган булса, бер сүзсез кереп киткән булыр идек ул вакытта ук. Ни өчен дигәндә, авылдан уже халык китеп бетте. Фирмалар бетте, эшләргә эш юк. Техника парклары таралды. Шулай булгачтан авылда яшьләр бик калмый дип әйтергә кирәк. Күпчелек инде ул пенсия яшендәге кешеләр. Һәм инде җәйгелеккә кайтучылар бар инде, дачниклар кайта инде җәйгелеккә. Сөендектә күпләп мал асраучы гаиләләр нибары дүртәү генә. Шуларның тагын берсе Нәфис Махиянов. Ул да элек күмәк хуҗалыкта мал табибы булып эшләгән. Ул таралганнан соң үз ихатасында мал санын арттырып, үз эшен булдырган. Башта 2 сыер, аннан дүртәү булды. Менә хәзер 11 башка җиткердек инде сыерларны. Шуның, шуның белән яшибез. Местный токым үзебезнең 20 дән артык бирәләр, ашатсаң. Корма, кадры, корова, коровник. Шул бит инде. Бишкә кирәк кирәк. Нәфиснең терлекчелеккә үз карашы. Аларны ашатуга да нык игътибарлы ул, фән кушканча эшләргә тырыша. Иң беренче фураж ашатабыз, яхшы итеп, яхшы фураж. Печән ашатабыз инде. И менә силус җәйгелектә корнеплод чөгендер инде яфрагын җыеп ашатам мин, унар-унарны бирәм сыерларга. Кукуруз силосын табабыз инде, сатып алабыз. Тоннасы 2000. Кукуруз инде ул обмен энергиясе күп көчле, аның азык берәмлеге шул салам белән икесе бер тигез, но обмен энергия сөтне арттыра, сөтне куа сыердан. Аның шәхси хуҗалыкта мал тотучыларга да киңәше бар. Февраль-март айларында сыерларны кардага чыгарга кирәк, ди. Маллар язгы кояштан да энергия алырга тиеш икән. Тәрбия һәм ашату тиешенчә булганда гына сөт мул һәм сыйфатлы була. Тик торганда гына аңа сөтнең литры өчен 24 сум түләмидер Бәрәкәт кооперативы. Сөтне кооперативка тапшырды, бик әйбәт, бик әйбәт булды ул. Сөтнең хакы әйбәт. Менә 24 тәңкәдән сөтне алып китәләр, үзебезнең өйдән килеп алып китәләр, Аллага шөкер. Нишләп шулай бәяне уйнаталар икән? Мирфаязлар 22 сум 50 тиеннән. Ну, минем сөт качественный әйбәт. Сиңа 24 сум бирәләр. Әйе, как блат. Чынлап, чынлап. Ни, сөтнең жиры әйбәт. Азык берәмлеген жирдан тора сөт, сөт качественный. Нәфис хөкүмәттән бер тиен дә ярдәм алмаган. Яшьрәкләргә алырга, кулланырга кирәк, ди. Хәзер бит мөгезле эре терлек асрау гына димәгән, юнәлешләре күп төрле. Иң мөхиме тәвәккәллек һәм тырышлык кына кирәк. Татарстан электән аграр республика саналган. Революциядән соң яңа хөкүмәтнең беренче кабул иткән ике декретының берсе дә җир турында булган бит. Узган гасырның 20 елларында колхозлар оеша башлагач, аларның эшчәнлеген күзәтеп торучы оешма кирәклеге ачыклана. Дөрес, ул вакытта министрлык дип аталмый, игенчелек халык комиссариаты булып оеша. Бу хакта аграр министрлыкта оештырылган музейда шактый бай мәгълүмат тупланган. Шәхси хуҗалыклар кыска вакыт аралыгында ничек берләшә алган? Халык комиссариатының бурычлары нидән гыйбарәт булган? Бу сорауларга җавап табарга музей җитәкчесе Наил Сабиров ярдәм итәр. Авыл хуҗалыгы министрлыгы 1920 елда игенчелек халык комиссариаты буларак барлыкка килә. Аның беренче җитәкчесе халык комиссары итеп Юныс Валидов куела. Беренче елны ук һава торышы каты сыный. Корылык яхшы уңыш алырга мөмкинчелекләр калдырмый. Ә игенчелек халык комиссариатына өстәмә вазифалар да йөкләнә. Беренчедән, җирне дөрес итеп эшкәртү һәм аннан дөрес итеп продукция алу дип әйтик инде, име. Аннары моның алдында куела аерым хуҗалыкта хуҗалыклардан коллективный хуҗалыкларга күчү. Колхозлар оешу да шома гына бармый. Бай хуҗалыкларның аз уңыш алучы хуҗалыклар белән берләшәсе килми, әлбәттә. Ләкин катгый таләп куела. 1931 елга бөтен эшмәкәрләр берләшеп эшли башларга тиеш. 500 меңнән артык аерым хуҗалыклардан 3841 колхоз оештырыла. Колхоз дип әйтәбез аны. Аның формалары төрле була башта. Бу буларга була сельхозкоммуна, бу буларга мөмкин иде общество по обработке земли, ТОЗ дип аталалар инде, товарищество по общей обработке земли. Һәм иң тормышлы булып чыга кооперативлар. Революциядән соң иң беренче ике декрет кабул ителә. Беренчесе тынычлык турында декрет булса, икенчесе җир турында. Бу документ буенча бөтен җирләр хөкүмәт кулына күчә, ә соңрак исә колхозларга бүлеп бирелә. Һәрбер хуҗалыкка шул вакытта акт бирелә на вечное пользование землей дип. Менә бу акт тегендә безнең өйдә стендта бар. И һәрбер хуҗалыкка шул акт бирелә дә, шул акт нигезендә алар эшлиләр. Ә шул акт нигезендә шнуровая книга һәрбер хуҗалыкта алып барыла. Ел саен кайда ничә гектар, нинди культура чәчелә, игелә һәм нинди урожайность була, булган. Шуларны барысын шунда язалар. Авыл хуҗалыгы, гомумән, бөтен халык өчен иң авыры сугыш чорына туры килә. Республиканың төп байлыгы авыл халкы. Димәк, фронтка да иң беренчеләрдән булып алар кузгала. МТСның трактористлары китә. Монда таза-таза ирләр, каерып эшли торган ирләр фронтка китә. Шуңа күрә бөтен эш хатын-кызлар, картлар һәм балаларга өстенә төшә, җилкәләренә төшә. Эшчеләр кимү генә түгел, техниканың да 80 проценты фронтка җибәрелә. Ә калган трактор-машиналарга хатын-кызлар утыра. Аларны өйрәтү өчен машина-трактор станцияләре махсус кыска вакытлы курслар оештыра. Әле техникасы да бүгенге кебек ачкыч борып кына кабыза торган түгел. Бер тракторны эшләтеп җибәрү өчен дүрт-биш хатын-кыз кирәк булган. Сугыштан соң яңадан эшләрне җайга салу өчен күп еллар таләп ителә. Шул ук вакытта Игенчелек халык комиссариаты исемен Авыл хуҗалыгы министрлыгына алмаштыра. Җир эшкәртүгә яңа технологияләр кертелә башлый, чөнки МТСлар ныгып, ныгып, җитәрлек техника кайтартыла, эшли башлый. Шулай булгач, эш күбрәк, күп, күплектә эш җиңеләя. Шуңа күрә эшнең дә нәтиҗә, нәтиҗәсе дә була башлый. Авыл хуҗалыгы музее үзендә гасырлар буе язылган тарихны туплаган. Бүген дә музейга яңа экспонатлар килеп тора. Мәсәлән, Наил Сабиров безне хезмәт кенәгәләре белән таныштырды. Фронтка киткән егетнең бу кенәгәсендә бары тик эшкә алыну турында язмасы гына сакланып калган. Монда һәр экспонат турында бик озак сөйләргә була, ди Наил әфәнде. Теманы киләсе тапшыруларда да дәвам итәчәкбез әле. Атлар белән шөгыльләнгән. Хәрәкәттә бәрәкәт ди безнең халык. Хәзер авыл җирендә дә хәрәкәт азайды. Шуңа да кичләрен хәтта өлкәннәр дә таяклар белән йөреп керүне гадәткә кертте. Ә менә яшьләр һәм урта буынга нишләргә? Азнакай районында, мәсәлән, ел саен спартакиада үткәрелә. Аңа әзерлек ай ярым дәвам итә диләр. Чөнки авыл җирлегендәге иң көчле спортчылар район ярышына җыела. Бүләкләр дә саллы. Беренче урынга 500 мең сумлык сертификат. Быелгы тугызынчы авыл спартакиадасы Мәлбагышта үтте. Спорт ярышларыннан безнең репортаж. Спартакиада буларак бу ярышлар инде тугызынчы тапкыр үткәрелә. Иң беренче кышкы Сабан туе да 30 ел элек нәкъ Мәлбагыш авылында узган икән. Аны Эльмира ханымның ире, авыл мәктәбенең физкультура укытучысы Әгъдәс Әхтәмов үткәргән. Ул 8 ел элек вафат булса да, авылдашлары аны бары тик җылы сүз белән искә ала. Безнең авыл җирлегендә бик күп ул ярышларда катнашты. Безнең авыл җирлегенең яшьләре республика күләмендә ярышларда бик катнаштылар. Һәм шулай ук инде менә шушы авыл җирлегенең яшьләренең менә кубогын булдыру, авылның Ленин исемендәге кубогын булдырып, волейбол ярышларында һәрвакыт инде авыл саен катнашып йөри иде. Бу чараны вак-төяк район ярышлары гына дип әйтү ярамас. Алар инде ай ярым элек башланган. Бүген соңгы көне. Азнакайлылар 15 спорт төрендә көч сынашты. Монда яше дә, олысы да читтә калмаган. Мәсәлән, Нәҗибә Шайхулова спартакиадада инде 5нче тапкыр катнаша. Минем үземнең менә 3 балам бар, уже 3 баламның да оныклары бар. Менә бездә алар балалар ярыша-ярыша уйныйлар. Мин аларның һәрберсенә дә йоктырдым бу чирне. Алар безгә кунакка кайткач ярышалар. Алар уже менә боларны күтәреп кайталар, уйныйбыз дип. Көндәшләр дә көчле, тиз генә җиңә торган түгел. Катнашучыларның күбесе әзерлекне алдан ук башлаганнар. Елда киләм инде, уйнаганнан, уйный башлаганнан бирле. Хәзрәк шунда хутларын беләбез инде, йөрибез. Чынлап торып җиңәм дигән спортчылар өчен бу ярыш башкаларга ял, күңел ачу, райондашлар белән аралашу. Үз гомеремдә беренче мәртәбә сиксән икенче елда уктым һәм беренчелекне алдым Чаллы шәһәрендә. Редко да метко дигәндәй, ел саен спартакиадада катнашам, алай осталык юк. Удовольствие. Бүгенге җиңүчеләргә багышланган алкышлар ул атналар буе эштән соң кичләрен ныклап әзерләнү нәтиҗәсе. Халыкта теләк булса, авыл җирлеге җитәкчеләре ярдәм итәргә әзер икән монда. Тик томалдан гына үзара салым акчаларына махсус формалар алып бирмәсләр иде. Егетләребез бик көчле, волейболда да безнең Актүбәләр белән тигез дәрәҗәдә көрәштеләр. Менә инде футболда финалга чыгып, без инде өченче урынга чыктык. Бүген килеп уйнадык, өченче урынны алды егетләребез, Аллага шөкер. Кайбер төрләрдә кем җиңәр икән дигән сорау җанатарларны ахырга кадәр дулкынландырып торды. Көрәш кискен бара, әле монда бер әйбер дә әйтеп булмый, кем беренче урын ала, кем арта дип. Бер нидә спорт төрендә берәүләр ала, икенчеләр икенче төрле ала. Ярышларда хатын-кызлар да бик актив катнашты. Вахит авылы җирлеген якларга килгән Светлана Кривова, мәсәлән, бу юлы армрестлингта беренче урын алган. А в этом году тяжело было? Нет. Девочки поддались. Ниһаять, җиңүчеләр билгеле булды. Беренче урынны Тымытык авылы җирлеге һәм Актүбә бистәсе командалары яулап алды. Икенче урын Әгерҗеләрнеке. Өченче бүләк Кәкре елга командасына эләкте. Җиңүчеләргә 500 меңлек сертификат һәм Азнакайны республика беренчелегендә яклау мөмкинлеге бирелде. Авылларда чаңгы шууны да онытып бетермиләр әле. Арча районы Мөрәле авылында мәхәлләләр арасында чаңгы ярышлары үткәрелде. Бу хакта тулырак язманы киләсе тапшыруда тәкъдим итәрбез. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга кичендә карарга онытмагыз. Сездән теләк-тәкъдимнәр көтеп калабыз. Исәнлектә күрешик.